сәламләп калам, дуслар. Бүген без рәхәтләнеп кич утырырбыз. Инде учаклар якмадык, әмма безнең бүген тапшыруыбыз ут булачак, кайнар кызу булачак. Сорауларны 3 бит әзерләдем. Сезнең сорауларны да көтәбез. Әлбәттә, инде аралашуыбыз иҗат турында, иҗат темасына булыр һәм шәхси мәсьәләләрне кагылмыйбыз, кузгатмыйбыз, чөнки сәхнәдә тапшыру ул иҗат турында. Сәхнә белән бәйле булачак. Әлегә һава торышы белән танышып узыйк, дуслар, һәм инде аннан соң без сәхнәдә тапшыруын башлап җибәрәбез. Болгар радиосында Урамда да әле суытмый, дуслар. Рәхәт, җылы кич бүген 24 градус әлеге минутларда башкалабыз Казан үзәгендә. Иртәгә исә сишәмбе көнне аз болытлы явым-төшемсез. Төньяк чыгыштан талгын җил. Төнлә 9-14, көнбатыш районнарда 18 градуска кадәр булыр. Ә менә көндез, дуслар, 28-33 булыр дип фаразлый синоптиклар. Болгар радиосында В эфире радиопрограмма «Радио Болгар», Болгар радиосы, зарегистрированной Федеральной службой по надзору в сфере связи, информационных технологий и массовых коммуникаций. Свидетельство ЭЛ номер ФС 77-79-340 от 2 ноября 2020 года. Радиослушателям старше 12 лет. Аллаху Акбар. Бүгенге бисмилла әйтеп башлыйбыз тапшыруны. Шулай башланырга тиеш һәрбер эш. Бисмилла әйтеп башлыйбыз тапшыруны. Әле булай туры килгәне юк. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة Ну, хотя бы сейчас. حي على الصلاة حي على الفلاح Ну, хоть завтра посмотрим. حي على الفلاح الله أكبر لا إله إلا الله اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت سيدنا محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته وارزقنا شفاعته يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. Аллаһ тапшырды, әйдәгез. Хәерле кич, мөхтәрәм радио тыңлаучыларыбыз, башкалабыз Казанда 9 тулып 11 минут. Тапшыру уникештен өлкәнрәкләр өчен. Подложку чуть побольше делай. Кого? Когда подложку, когда передачу ведешь, Подложку побольше? чуть погромче делай. Окей. Ты очень тихо делаешь. Тагын бер кат хәерле кич, дуслар. Һәр вакыттагыча дүшәмбе кичендә сәхнәдә тапшыруын мин Айгөл Хәйруллина алып барам. Бүгенге кунагыбыз Татарстанның атказанган нәрсәсе Илсия Бәдретдинова һәм үзенең төркеме белән. Исәнмесез? Исәнме, Илсия, ничек хәлләр? Аллаһка шөкер. Синең белән шушы бер сентябрь алдыннан август озагында очрашып булмасак, башка вакытта сине Традиция. Башка вакытта сине тотып булмый Казанда да һәм шулай ук инде безнең
Булгар радиосына чакырып, ничектер вакыт узак итеп рәхәтләнеп сөйләшеп утырга вакыт таба булмый. Бүген сөйләшик. Әйдә сөйләшәбез. Хөрмәтле радио тыңлаучыларыбыз, сөйләшәбез. Сез дә аралаша аласыз, языгыз, хәбәрләр языгыз, сораулар языгыз, фикерләрен язсыннар, милсия ул һәрвакыттагыча ачык. Менә ду килеп 20 еллык программага әзерләнәсез. Әле дә менә сез инде төшереп, видеолар әзерләп, программага әзерлек. Бүген көне буена съемкаларда булдык. Инде менә булды, инде җитте, инде йомгакладык дигән идек. Нәрсәдер яңадан бер идея килде дә, әйдә без инде эшләргә дип шунда. Йөгерәбез инде. Сез дип әйтәм, мин әйме, син чамалагансыңдыр, чөнки бу бердәм эш, бу Әлбәттә. үсеш тә, күтәрелү дә, камилләшү дә, үзгәрү дә һәм әлбәттә булар барысы да команда белән бергәлектә булды. 20 еллык хезмәт. Һәм бүгенге көндә ирешелгәне менә күз алдында. Бүгенге көндә хәтта мин менә үзем синең белән аралашудан һәм таныш булуымнан чыгып әйтә алам, беренче эфирлар һәм хәзерге эфирлар һәм ни дәрәҗәдә без сөйләшә алабыз, без ни дәрәҗәдә киң темаларны кулачлый алабыз. Бәлки артка борылып карасаң, бик җиңел дә кебек тоела торгандыр ул, әмма никадәр сикелтәле, бормалы юл һәм катлаулы юл узган. Син аңгы рәвештә менә моны ничек бәялисең? Әгәр безнең профессиябыз шундый, ни кадәрле катлаулы икәнен тамашачылар белергә тиеш түгел. Бу артист язмышы. Менә монда хәзер теге эфирга килеп, менә шушылай катлаулы булды, менә булай катлаулы булды дип сөйләп утырдан бернинди мәгънә дә юк. Без халыкка бәхет өләшә торган профессия. Һәм минем ички хәләтем, нәрсәкәләр күргәнем кемгәдер кызыктыр дип уйламыйм мин. Чынлап шулай дип. Чынлап шулай дип уйлыйм мин. Матурлык таратырга таратучы һәм шулай ук инде сәнгать белән янып йөргән кешеләр генә шушындый җавап бирә ала торгандыр Илсия. Чөнки күз алдында бит инде без хәтерлибез барыбыз да синең ничек итеп чыгыш ясый башлаганнарыңны. Әйеме, зур сәхнәләргә бик менергә теләп тә зур сәхнәләргә чыга алмауны. Бик теләп тә радиостанцияләргә җырларыңны бирә алмауны, кертә алмауны, телевидениегә шулай ук үзеңнең җырларың белән син керә алмауны без барыбыз да хәтерлибез. Бу урында әйтәсе килә, бары тик афәрин дип сиңа һәм командаңа беренчедән җавабың өчен афәрин дип әйтәсе килә һәм хезмәтең өчен. Бөтенебез бергә. Әкрен генә кемгә җиңел инде хәзер, Юк, җиңел түгел берәүгә дә, ләкин шуңа да карамастан бу бит хезмәтнең аның бәяләнеше булырга тиеш һәм быел без әлбәттә инде куандык синең өчен, шул ук вакытта командаң өчен син инде дәрәҗәле исемгә лаек булдың. Һәм без сөендек, күбрәк халык сөенде бугай моңа. Мин андый вакытта гел әйтә торган сүзем бар, Айгөл, һәрбер нәрсәнең нәтиҗәсен карарга кирәк. Менә дөрес әйтәсең, бүгенге көндә мин Казан уртасында, Болгар радиосында турыдан-туры эфирда Айгөл Хәйруллина белән сөйләшеп утырам. Һәм ниндидер теге 20 ел вакыт узган дип менә исем алгансың дигән зур-зур масштаблы темаларга сөйләшеп утырам. Менә бу нәтиҗә. Мин һәр мизгел саен үземә сорау биреп, менә нәтиҗә ясарга яратам. Бар да әйбәт. Димәк, бушка булмаган, юкка булмаган. Менә киртәләрне җимерү синең өчен менә бу җиңү белән бер рәттән тагын нәрсә? Ник мин яшим бит. Мин теге нәрсәкәдер җимерәм дип яшәмим мин. Яшим шунда күңел кушканча, каядыр егылам, каядыр торам, каядыр ялгышам. Булды инде бу димдә сикерәм дә тагын китәм. Нәк гади кешеләр кебек. Тәкәбберлек ни дәрәҗәдә югары синдә менә башка кешеләр, башка артистлар белән чагыштырганда? Ничек шулай караганың бармы синең? Тәкәбберлегем нәтиҗәсендә менә шушы уңышка ирештем, яисә тәкәбберлегем нәтиҗәсендә менә бу булды дигән. Юк, менә миңа калса, андый әйберне кырыйдагы кешеләр әйтергә тиешләр, мин түгел. Монда хәзер Гүзәл Аликовны бәлки әйтергә тиештер сезне. Әйме, күпмедер дәрәҗәдә. Әлбәттә, без монда төркем белән булгач, һичшиксез инде команданың бер әнисе дип әйтик, башы дип әйтик, үзәге дип әйтик. Гүзәл Аликовна, Гүзәл Карамезова шулай студиябызда. Әйтә студиябызда тагын кемнәр бар әйтеп чыгыйк әле егетләр. Безнең монда теге төркемебезнең бүген тулы составы түгел. Чөнки әзрәк инде теге монда мөмкинчелекләр дә без бик күп бит без бит 2 автобус монда сыйып та бетереп булмый. Безнең белән Сергей Викторович 20 ел минем алыштыргысыз гитаристым. Сергей Викторович, исәнме дигән Сергей Викторович? Исәнмесез? Ана шулай. Исәнмесез. Шулай безнең белән Илшат Хисамутдинов, бу минем баянистым, 10 елдан артык миндә эшли торган җегет. Саламсыз. Аннан соң минем белән Илнур Кулахметов, башкорт җегетебез, инде 5 ел минем белән.
Гүзәл Карамеева, Гүзәл Аликовна минем белән. Һәм Айгөл Хайруллина, һәм яңадан безнең команда. Илсия Бадретдинова. Хөрмәтле радио тыңлаучыларыбыз, нигәдер киеренке син? Ордыңмы? Мин бүген әзрәк йөгердем шул. Әйе. Киеренкелек сизелә. Әллә минем тарафтан, әллә синең тарафтан? Юк, юк, Нигәдер бер юк. киеренкелек сизелә. Әйдә, Ана теге алмалы чәеңне җутып куям да, нормально? Evet. Шулай булырга тиеш. Бүгенге көндә үзен тыйнак тотучы, ләкин шул ук вакытта үзенең дәрәҗәсен генә белеп йөрүче җырчылар рәтендә дип әйтер идем мин сине. Һәм эстрадага син менә яңа юнәлешләр кертү, шулай ук синең иҗат юлы тарихында күзгә ташлана. Әйтик, менә беренче чыгышларны алдык, әйме? Без хәзер 20 еллык турында сөйләшәбез, Илсия. Менә стиль, ул вакыттагы стиль, әйме? Ул вакыттагы җырлар, ул вакыттагы синең үз-үзеңнең тотышың, ул вакыттагы сөйләмең, ул вакыттагы сәхнәгә чыгарган темаларың. Алар, әйтик, бүгенге көндә дә алар актуальлеген югалтмыйлар, сүздә юк. Һәм менә яңа юнәлешләр дип әйтәм бит инде, этнофолк, әйме? Шушы төркемне җыю. Син моны гомумән аңлыйсыңмы, ни дәрәҗәдә син эстрадада менә бүгенге көндә үз изеңне калдырып барасың икән? Миңа сорау бирәләр, синең менә юнәлешең нинди дип. Эстрадада эшләү юнәлешең. Айгөл, мин белмим. Биллахи, теге татар халык җырлары да бар, рок та бар, үзең әйтмешле этно да бар. Әле мин күптән түгел нервымда уйнам әле дигән бер җырда язып куйдым әле. Шундай юнәлеш. Гел яшьләрчә нык иттереп, име? Мин бер вакытта да теге менә булай итсәм, менә булай булып чыгарга тиеш дип, ниндидер теге шахмат уены уйнап утырмыйм, мин күңел кушканча. Мин нинди юнәлештә эшләгәнемне белмим. Беләсеңме, Википедия белә аның каравы 1000 дигән җирдә беләсеңме нәрсә дип язып? Рок дип язып куйганнар. Әйме? Википедияда Илсия Бадретдинова дип ишидем бүген. Кызыгышың гына. Нәрсәләр язганнар икән Илсия турында? Исем язылган, кертелгән, әйме? Ничәнче елда җырлый башлаган, нинди җырларың бар, әйме? Нинди җырлар белән башлаган? Авторлар да бар берничәсе һәм 1000 дигән җиргә шуннан да рок дип язганнар. Шул эшкәреп инде. Бик моңлы. Моңлы рок. Моңлы рок. Син килешәсеңме моның белән? Нишләпсең менә кемдер әйтә юнәлеш менә мин шундый юнәлештә. Мин халык әйтик инде, ретро халык, анда тагын башка бакса, алар барысы да синдә тупланма. Әйе, мин әйтәм бит, мин белмим, аерым гына менә тәгаен ачык иттереп мин үземнең юнәлешемне әйтә алмыйм. Ул кирәкме? Огымы ниндидер билгеле бер юнәлештә эшләү кирәкме? Юк, кирәк түгелдер дип уйлыйм. Айгөл, иҗат кешесе экспериментта булырга тиеш. Теге мин менә моны эшләргә тиеш дип эшли башласаң, иҗат булмый бит ул. Мин менә моны эшлисем килә дип эшләргә тиеш иҗат кешесе. Янырга тиеш. Күп вакытта аның иҗатын аңламаска да тиешләр. Әгәр дә бөтенесе дә аңлый башласа, ул иҗат түгел, бу бизнес була. Син бизнесмен түгелме? Бизнесмен күпмедер дәрәҗәдә, ләкин мин үземнең күңел кушкан юнәлештәрдә эшлим. Мәсәлән, шушы белмим анда менә бу нервымда уйнам әле. Ул минем концертка керә торган җир түгел. Ләкин мин бүгенге көндә берәйберне тәгаен аңлыйм. Яшьләр белән эшли торган кешеләр юк дәрәҗәсендә диярлек татар эстрадасында. Минем күңелем әрни. Мин 40 яшьлек хатын, мәсәлән, һаман теге тилереп яшьләр шакланып йөри алмыйм бит. Беләсеңме? Кытлык бар икәнен сизәм. Чөнки әле моннан берничә еллар элек кенә, мәсәлән, Сибир якларына киткәндә, заллардагы тамашачылардан без үзебезгә ниндидер нәтиҗәләр ясый идек, име? Соңгы елларда яшьләр бөтенләй юк, олылар китеп бара арабыздан. Без андагы концертны оештыра торган кешеләр белән сөйләшәбез, мин әйтәм, нәрсә соң бу? Татар эстрадасы яшьләргә кызык түгел диләр. Бу бит коточкыч, Айгөл. Бу коточкыч хәл. Чөнки, мәсәлән, мин үзем уйлыйм, балаларны татар концертларына алып килергә кирәк. Алар телне шуннан өйрәнәләр дигән уй минем башта. Әгәр дә бүген яшьләргә татар эстрадасы кызык түгел икән, алар чит илне тыңлыйлар, алар урыс эстрадасын тыңлыйлар. Без аларга продукция бирмибез. Һәм алар безгә теге белмим инде, менә бөтенебезгә дә кабул итергән берсе колхозниклар диләр. Алай булырга тиеш түгел. Монда теге каясың моның моңы, каясың моның мәгънәсе дип сөйләшеп утыру, 3 сүздән торсын ул җыр. Ләкин ул татарча булсын ул сүзләр. Менә мин шулай дип уйлыйм.
Sen бик тирән фикер йөртәсең һәм менә бу урында минем әйтәсем килә. Бу бит инде синең хезмәтең, әйме син моны аңлыйсың. Аңлыйм. Сен әйтәсең менә 40 яшьлек хатын, без урта буын инде Әйе. хәзер, әйме? Яшьләр бар, бит яшьләр бар, иҗат итүче яшьләр. Бәлки ул яшьләр аңлап бетерми торганнар да, тәҗрибә юк бит инде аларның, аның кадәр менә синең булган кадәр тәҗрибәләре юк аларның. Бәлки аңлап бетерми торганнар. Нәрсәне аңлап бетермиләр? Яшьләргә менә шушындый продукция кирәк, менә шушындый продукт кирәк. Яшьләр өчен, яшьләрнең Ничек инде алар аңламыйлар, алар туу белән картаймаган өчен инде алар да яшьләр бит. Халык җыры. Чөнки бара шундый, ничек дип әйтик, менә шундый аңа үтеп керәме, без телне, милләтне, халык җырлары белән саклап калачакбыз. Безнең моң булырга тиеш, без шул очракта гына татар булып калачакбыз. Менә Без шулай дип утырган арада әйе, татар яшьләре Билли Айлишны тыңлый. әйе, шуңа күрә әйтәм, бәлки алар аңлап җиткермилер. Ничектер аңлатырга кирәк бит инде. Яхшы, син иҗат итәсең, син хезмәт итәсең. Кемдер сине кабул итә, кемдер сиңа киресенчә анда таш ата. Әлбәттә. Әйе. Мин үз заманында нәрсә генә ишетеп бетермәдем. Әлдә ишетәсең Әле дә ишетәм. Бу җырмыни, бу нәрсәмени инде, бу хатын-кызмыни инде ул дип. Ничек кенә булмасын, без бүгенге дәрәҗәгә килеп җиттек. Әкрен генә әйе, теге сындыра, үзебезнең иҗатны да бәлки инде хәзер теге попса юнәлешенә юнәлтеп дип әйтим мисал, минем яшь бара. Заманында мин 20 яшьлек булып чыктым. Менә бот төбеннән сапагилар киеп, ниндидер теге цейплар белән, рок җырлар белән. Ул вакытта да менә шулай тырнаклар белән кабул итәләр. Ләкин без бит аны эшләүдән туктамадык. Беләсеңме? Менә хәзер мин сиңа чагыштыру өчен әйтәм, менә бу нервымда уйнама әле җыры. Белмим, теге ул синең зауыктагы җыр түгел. Син аны бәлки тыңламансыңдыр да. Тыңладыңмы? Тыңладың да алып куйдың инде. Әстәгъфирләх, нәрсә бу? Юк, машинага алып куйдым, бер аваш чыкканда куеп тыңлап йөрергә. Менә бигә. Беләсеңме, бүгенге көндә бит мәсәлән социаль челтәрләрдән меңләгән яшьләр мин әйтмичә әйтә шул җыр белән. Менә ул аларга кызык. Сүгәләр анда теге кайбер челтәрләргә куйган идек монда. Ужас, бу җырмыни бу. Беләсеңме, мин шатланам, чөнки ул кешеләрнең битләренә кирип карыйм да, алар олы яшьтәге кешеләр. Мәйтәм, әйбәт. Әгәр дә алар да молодец яхшы булган дип утырсалар, димәк, мин яшьләргә дөрес түгелрәк әйбер бирдем дигән сүз. Менә шуннан чыгып фикер йөртәм, яшьләргә бара торган продукция картларга ошарга мөмкин түгел. Ул гомерлек булган аталар һәм балалар проблемасы. Ләкин син бит инде хәзер бөтен буынны да кулачлый алмыйсың. Юк, әлбәттә. Әле аласыңмы? Юк, мин алмыйм. Мин аны эксперимент рәвештә генә чыгарып карадым ул җырны. Мин яңадан бер тапкыр әйтәм, 40 яшьлек хатынга ул әйбер килешми. Мин аны эксперимент буларак кына чыгардым. Яшьләрдә юк. Аңлыйсыңмы? Дуслар, шундый темалар кузгатабыз. Әйдә, теге эксперимент булмаган җырдан башлап, алайса сөйләшеп кенә утыралар. Илсияне чакырганда җырларга килмәгән ахрысы бу диярләр. Дуслар, без рәхәтләнеп бүген аралашабыз һәм шулай ук инде җырлар тыңлыйбыз. Студиябезнең кунагы Илсия Бәдретдинова үз төркеме белән. Рәхмәт итегез. Чәчләргә узганнар бәс булып сарса да, буннар кайчакта арса да, талса да, һәр вакыт яшь булып калыр күке бу күңел, бәхетле булырга бер кайчан соң түгел. Үткәннәр маңгайга буразына салса да, яшьлекләр еракта уфукта калса да, гел сөеп, сөелеп яшәсен бу күңел, бәхетле булырга бер кайчан соң түгел. Үткәннәр маңгайга буразына салса да, яшьлекләр еракта уфукта калса да, гел сөеп, сөелеп яшәсен бу күңел, бәхетле булырга бер кайчан соң түгел. Бездән дә бу яшьлек дисәк тә, моңланып кай вакыт башларыны исәк тә, һәр вакыт мугҗиза көтәр күке бу күңел, бәхетле булырга бер кайчан соң түгел.
буразына салса да, яшьлекләр еракта, офыкта калса да, гел сөеп, сөелеп яшәсен бүген, бәхетле булырга бер кайчан соң көнгә. Үткәннәр маңгайга буразына салса да, яшьлекләр еракта, офыкта калса да, гел сөеп, сөелеп яшәсен бүген, бәхетле булырга бер кайчан соң көнгә. Итәккә утыртып, оныклар сизәктә, күңелнең бар назын аларга бирсәк тә, картаю белмәс күк бер кайчан бу күңел, гомеренең күзенә иртәрәктер димәк. Үткәннәр маңгайга буразына салса да, яшьлекләр еракта, офыкта калса да, гел сөеп, сөелеп яшәсен бүген, бәхетле булырга бер кайчан соң көнгә. Үткәннәр маңгайга буразына салса да, яшьлекләр күңелгә офыкта калса да, гел сөеп, сөелеп яшәсен бу күңел, бәхетле булырга бер кайчан соң түгел. Гел сөеп, сөелеп яшәсен бу күңел, бәхетле булырга бер кайчан соң түгел. Ой, рәхәт, тере инструментлар белән әйтик, шушы студия бездә шушы инструментлар белән һәм тере тавышка җанлы концерт оештыру бик рәхәт. Һәм чынлап та җырларга килгәндә инде репертуар нык үзгәрде инде. Һәм шуны сорыйсым килә, җырчы үзе кичергән хисләргә таянып репертуар сайдымы, чөнки һичсез генә башкарылган җыр тамашачы күңеленә бит инде үтеп кера алмый. Мин дә шулай дип уйлыйм. Күңелдән чыккан әйбер генә күңелгә барып җитә дип уйлыйм мин. Әллә инде акыл белән дә эш итеп, менә син бит инде әйтәсең, менә бу җырны халык кабул итәргә тиеш, бу җырны кабул итмәскә мөмкин дип, ничегрәк сайланасың? Әгел кара, әгәр дә концерт буена, менә концерт 3 сәгать буена дәвам итәме? Гел теге фәлсәфи җырлар гына, акыллы, мәгънәле, моңлы җырлар гына җырласаң, күңелсезрәк булыр идер дип уйлыйм, һәм авыррак булыр иде. Шуның өчен кайбер вакытта мин махсус бик җиңел темада булган җырлар кертәм. Менә бусы кирәк дип. Бәян. Һәм беразначынан да ул концертны җиңеләйтеп җибәрә. Ул беразна да түгел, ул гомумән темп исти концертта һәм гел генә акыл өйрәтеп утырганны тыңлап утырасы килми бит инде. Гел фәлсәфә баш авырттыра торган әйбер, кеше ял итәргә килә. Кеше концертка ял итәргә дип килә. Эшләреннән арынып, исерек иреннән китеп, әз генә балаларын кайнанасына тоттырып, шунда теге миндә кеше бит дип мәсәлән. Һәм башкасы, әнише бәле ул яңадан теге минем менә акыл өйрәткәнне мутыр-мутыр нәрсәдер. Әз генә күңеллерәк җырлар булсын дип тә кертәм дә куям да. Әйбәттә эшлисең. Тыңлаучыларыбыз саның каравы сине яраталар, беләсеңме? Нинди бар шундый яратам дип язучылар бихисап күп. Тыңлаучыларыбызның сорауларын әйдә тагын бер җырдан соң укыйм, чөнки бик күп. Менә 3 бит илсә күрәсеңме? Сорау 3 бит әзерләдем. Синең белән күптән күрешмәгәнбез без. Шуңа күрә 3 биткә җыелды. Әле тагын языласы иде ул сораулар. 5 битлек сөйләшеп утырып булмас идем. 5 сөйләшәбез. Исәплегә кадәр сөйләшеп булмас идем. Төркем туплау. Ул төркемнең сиңа тугры булып эшләвен әйтегәйме? Күз тидермә. Субханалла. Сергей Тихоновның.
башыннан ук 20 ел беренче адымнан ук һәм калганнары. Ләкин булмады түгел, булды, сүздә юк, абынулар да булды төркем турында. Бу бит төркемнең дә бәйрәме 20 ел бер исә генә эшләмәгән бит. Әлбәттә, Айгөл, мин чынлап та күз тидеремен дип тә куркам. Чөнки кайбер вакытта менә шуның хәтле горурлык хисеме, теге сәхнәгә чыгыр алдыннан алар беренче чыгалар бит инде сәхнәгә, бит карап торам. Мин әйтәм, бу кешеләрнең күңелләрендә нәрсә генә юк бит инде, гаиләләре бар бит. Кредитлары, ипотекалары, ниндидер проблемалары, гаилә хәлләре һәрберебездә дә бар анда бит. 3 сәгать буена менә күзләрендә шаткын, янып, төрле хәлләр булды. Кемнеңдер теге иң якын кадрлы кешеләр арабыздан киткән көнне концерт куйган вакытлар булды, име. Кемнеңдер баласы туа, кемнеңдер тагын нәрсә. Бер генә бәләкәй генә шылт иткән проблемада сәхнәгә чыкмый. Алар яналар, алар үз эшләренең осталары, алар профессионаллар. Һәм мин була шундый моментлар, анда теге замок ватыла, сәхнәгә чыгарга өлгермисең, сүзләрен онытасың, югалып каласың, андый вакытларда була. И мин шуның хәтле рәхәт иттереп чыгам сәхнә, мин онытсам, алар эшлиләр. Син димәк, тулайым аларга ышаныч белән чыгасың. Нык ышаныч белән, Айгөл. Нык. Ул алай гына да түгел, менә ширләп китәсең, алар тарафыннан булган караш сизелә, үзеңә таба сизелә, борчылганнары сизелә, синең белән шатланганнары сизелә, ишкерсез булулары сизелә. Бу минем бүгенге көндә, мәсәлән, теге минем бер якта әни кеше буларак минем улым булса, икенче якта минем бер горурлыгым бу минем төркем. Һәм горурланырлык бар. Горурланам, без бүгенге көндә ничә милләт бер төркемдә һәм ничә дин әле яңадан. Ничек килешәсез сез менә шунысы кызык? Ул бит инде бик авыр, берсе сарык ите ашамый, берсе дуңгыз ите ашамый. Әле бит әле аның тагын калган скиллары да бик күп. Һәрбер кешене, яңа кешене группага керткәндә, теге төп костякка дип әйтгәндә бит, баштан сөйләшәбез, утырабыз, менә яңа кеше килә дип. Һәр вакытта да әйтә торган бер матур сүзем бар. Без төрле гаиләләрдә тәрбияләнгән, төрле менталитетлы, төрле динле хәтта кешеләр. Син хаклы булып, калганнар гына тиле була алмыйлар. Әз генә сабыр булырга кирәк, әз генә аңлау хисе белән карарга кирәк. Без бөтенебез дә уникаль, талантлы кешеләр. Халык кирделе чыктылы булырга мөмкин. Әле без бөтенебез дә төрле планета кешесе, иҗат кешеләре бит булар. Әймә, ул бит инде бөтенләй тулы кеше сәхнәдә йөрми бит инде. Монда шуның хәтлек бер-береңә яраклашу сыйфаты булырга кирәк. Минем ничә еллар эшләп, менә без менә моның белән талаштык, мин моның белән сөйләшмим дип әйбер ишеткән әйберем юк. Бәлки алар үз ара нәрсәдер хәл итәләрдер. Миңа сиздергәннәре юк. Искиткеч. Син үз халкыңга яраклаштырып сөйләсәңме төркемгә килгән кешеләрне? Беләсеңме, мин талантлы дип килгән кешеләр. Әйме, менә миңа язалар мәсәлән. Менә мин талантлы, мин моны консерватория бетердем, мин ноталар белән, мин монда эшләдем, мин булай иттем, дип менә шундый гонор белән килгән кешеләр мин бөтенләй алмыйм. Миңа кирәк түгел. Текәләр кирәк. Юк, миңа текәләр кирәк түгел. Миңа кирәк иң беренче чиратта кешенең күңеле. Миңа кирәк опай минем дип эшлисе килә дигән кеше кирәк. Менә андый кешене өйрәтеп була. Андый кешенең күзе дә башка төрле яна. Эшкә булган карашы да бүтән төрле, сиңа булган карашы да, халыкка булган карашы да бүтән төрле була. Миңа миннәр кирәкми, миңа без кирәк. Афәрин. Алтын җаваплар, сораулары да шул чама. Инде җырлар. Җырларбыз бүген рәхәтләнеп кич утырганда, дуслар. Нинди җырыгызны бүләк итәсез? Нәрсә эшлик? Бездә күп алар. Егетләр рәхим итегез. Монда шушындый хәл, Айгөл, теге ниндидер рок, шансон юнәлешендәге җырлар эфирда матур яңгырамас дип уйладым да, име? Теге табын артында җырлаган кебегрәк, үзебезчә җалмаграк рәхәт булсын дидем дә. Әйдә җәйләүләрдә тугайны җырлыйбыз ди хәзрәт. Әйдәгез. Рәхим итегез. Җәйләүләрдә тугайларда
тургай жиллерге де каршы баралымы Жейлевлерде тугайларда тургай жиллерге де каршы баралымы Seni uylap yanam dik kilmisin aman Küngelim ezlisini kabalımay Seni uylap yanam dik kilmisin aman Küngelim ezlisini kabalımay Ana şvay Jeylevlerde tugaylarda turgay jillerge de karşı baralım Jeylevlerde tugaylarda turgay jillerge de karşı baralım Seni uylap yanam nikilmisin aman Gülemezlisine kabalmay Seni uylap yanam nikilmisin aman Gülemezlisine kabalmay Rahmetliçiler Kar urmanga tava, şişme şıltravaga, jil köşeyte anın tavşın. Hey, kar urmanga tava, şişme şıltravaga, jil köşeyte anın tavşın. Emin oturam tınla, şu sularda işınla, ağıp gider miken sağaşın. Emin oturam tınla, şu sularda işınla, ağıp gider miken sağaşın. Jeylevlerde tugaylarda turgay kanatların jilpi jillerde Jeylevlerde tugaylarda turgay kanatların jilpi jillerde Seni uylap yanam nikilmisin aman Gönüllerin senin kimlerde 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 Gönüllerin senin kimlerde Gönüllerin senin kimlerde Aferin, rahmat sizga bek zo'r. Psixologlar bir qiziqli tajriba o'tkazganlar, kishilarni ikki turkumga bo'lganlar deymi? Birinchi turkumga qushlar, sheshaklar turida, ikkinchi turkumga xiyonat turida jurlar tinglata boshlaganlar. Bilasizmi, natijada birinchi turkumdagilarning kayfi ko'tarilib, energiyasi toshib tura boshlaymi? Ham fikrlar, o'zalatlari ularning o'rtamida. Ikkinchi turkumdagilar endi depressiyaga birilar, ham bo'shliq holatidan chiqa olmaylar. Shunga ko'ra vaqti bilan boratek nindidir zo'r ma'nolarga ega bo'lgan jurlarni rahat, ko'ngilga rahat bo'laturgan jurlarda tinglarga kerak bit shu. Men de shulay deb o'ylayman. Men umuman gil aql uyratib bergan kishilarni yoratmayman. Men bu bit shunday, mana qo'shin qoraman nindidir problemasi bor, uning nestadir hal eta olishunda, nindidir aql uyrata olishunda boshim o'rtada men aytaman. Elde aqlli bo'lib tug'magan mana dedim. Sen o'zing bilan aqlli kishilar aytmay kiritmaysan. Yo'q, agil. Zirak. Hech kim yo'q endi. Tinglovchilarimizning fikrini tinglaymiz. Yaxshi, sen o'zingning fikringni belgilang, har kim o'zini maqtab o'tirolmaydi. Men o'zimni motor deb o'tirmayman deb.
Evet. Исәнмесез, хәерле кичләр Илсия апага, үзенә группасына кайнар сәламнар, сораулар мондыйрак дигән. Тыңлаучыларыбызның соравына җавап бирик, бу блокта ярыймы? Әлбәттә. Группагызда булган иң зур сәяхәт. Группагыз белән булган иң зур сәяхәттер инде бу. Сез инде күп җирләрдә йөргән кешеләр бит инде, әмма бу елгы гастроль программасында Себергә дә барып җиттегез битне, Кагалымга. Быел гына түгел инде, без ел сайын барабыз, кая? Юк, Кагалымга барып җиткәнегез юк иде бугай бит әле. Бармы? Бар. Иң узуны күпме булды икән? Бер ай йөрдекме? Иң узун гастрольләр. 40 көн, по-моему. 40 көн. Да, 40. Иң узун гастроль 40 көн булгандыр. Иң ерагы Белмим, безнең шундай кызык сәяхәтләр була бит. Теге Татарстаннан Башкортстанга чыгабыз, Башкортстаннан Оренбургка, аннан яңадан кайтабыз теге Чиләбе өлкәсенә, аннан китәбез Себергә, аннан китәбез теге Екатеринбурглар, яңа кирдән Башкортстанга керәбез. Сәгатьләр алышына, әйме? Теге регионнар алышына, башлар буталып бетә. Каясың без. Кайда йөргәнеңне аңлыйсыңмы соң Әйе. Сәхнәгә чыгыр алдыннан гына сорыйм, тагы әйтәм, сәгать ничә? Кая без? Тукта нишибез соң әле без дип. Һич буталып бетәбез. Тыңлаучыбызның чираттагы соравы, группа белән яки үзегез генә барган бик матур җирди. Кая барды икән бик матур. Гомумән безнең Татарстаныбызның, гомумән безнең Рәсәйнең бөтен җирләрдә бик Рәсәйнең матур матур. бит. Күрә белергә генә кирәк аларны. Татарстанда күп, Башкортстанда күп андай матур урыннар. Кая булдык микән? Менә бу теге төмәндә, менә бу кайнар чишмәләр, кыш, урамда 40 градус салкын, без январь аенда бардык, әйме, урамда 40 градус, су кайнап утыра. Бу бит табигый су, бит бассейн түгел. Мөгъҗиза бу. Табигать, бу мөгъҗиза. Шундый җирләрдә йөрибез. Мен әйтәм, ниндидер теге пещераларда, таң-койларда, тауларда күп инде матур. Менә бик пессимист инде бу сорау анысы. Бите тагын ябылабыз карантин дисәләр, гүзәл Илсия Леногорская кары Шыгырдан авылнамы яки Казанда гына калабыз? Уңай күрәсезме ди. Юк, ябылмый. Ширләми бездә, ябылмый да, юк. Алла версә, сакланып йөрибез барыбыздан. Хәерле кич Илсиягә сәлам. Илсия зур рәхмәт әйтәсебез килә. Молодец, горурланабыз, яратабыз Илсияның яшел дуслары Леногорскидан Лилия һәм Марат, апасы Люция, җизнәсе Альберт. О, бу минем мафия. Сәлам әйтәбез, миннән дә күп сәлам сезгә. Һәм шулай ук инде билетлар алганнар. Тыңлаучыларыбыз билетларын фотога төшереп җибәрәләр. Инде афишаларга чыкты. Шулай ук инде графиклар билгеле, социаль челтәрләрдә күзәтеп баралар. Мин шаккатым, сезнең менә 10 көн Казан, 10 көн Чаллы, 10 көн Башкортстан. Сез бит киләсе елга гомумән кайтып та кермисез икән. Мин тагын күрмим икән сине Илсия. Шундый кызык сораймы теге, Худайдан булып күрмәсәң ярар дисәң дә матур түгел инде концерт. Аллам сакласын. Юк, концертлар күп була дигән сүз бит инде, бу мин кайтып та кермәсәм. Әйбәт иш инде. Син быел оның кадәр куймыйм дигән идең шикелле. Ана гүзәл инде, тезә. Güzel. Bu şunap da bu bit әле гастроль планын bu bit инде дөрес итеп, матур итеп һәм сезгә йөрергә, төркемгә йөрергә уңайлы итеп, шулай ук инде төзи дә белергә кирәк. Әлбәттә. Айгөл, мин сиңа хәзер әйтәм, тамашачылар да теге күз алласыннар өчен. 2025 елда була торган көннәр дә кайбер шәһәрләрдә инде билгеле. Алла бирсә. Алла бирсә, әйе, исән сау булсак. Чөнки артистлар күп, гастроль белән йөри торган артистлар күп. Аның өстенә һәрбер шәһәрдә мәсәлән үзенең яңадан артистлары була бит, аннан яңадан идер теге шәһәр көннәре һәм башкасы була. Шуның өчен менә теге теләдем дә, менә шушында кирип концерт куям әле дигән әйбер юк. Менә шушылай берничә ел алдан шул көнне билгеләп куйсаң гына. Хәтта шундый нечкәлекләр дә бар. Әлбәттә. У бит әле мәсәлән, анда 2000-3000 километр ераклыкка чыгып китәсең дә, у бит билгеле булмаса, син яңадан менә шушы бер точка өчен генә 3000 километр бара алмыйсың. Ул әлбәттә берничә ел алдан төзелгән график булырга мөмкин. Монда инде географияны да яхшы белергә кирәк. Шулай ук инде юлларның ни дәрәҗәдә ераклыгын, якынлыгын барысында. Без 3 машина белән чыгып китәбез, кая кунабыз, кая ашыйбыз, кая заправляться итәбез. Ничә мең километр барырга кирәк. Ниндидер теге туктап ял итә торган көннәрдә була, ерак юлларга барганда, мәсәлән 2000 километр бардылар, анда туктап кундылар, яңадан киттек. Андый вакытларда була. Һәрберсен санарга кирәк, уйларга кирәк. Бу очракта барысында моның гүзәл Аликовна эшләй. Әйе, виш тетәгенә. Күптән әйтәсем килгән, әйттем әле. Туктале, бу бит яхшы.
Менә шушындый администраторың булу һәм гомумән сине аңлый торган, синең белән бер адымнан, бер сулыштан яши торган, бергә күзне ачып, бергә күзне ачып урам эшкә чыгып китә торган һәм кайтып бергә йокларга ята торган. Бу бит белмим, бу бик кадерле бер бу. Бик кадерле кызый. Түзгәненә рәхмәт, аңлавына рәхмәт. Иҗат кешеләре бит барыбызда. Кызып киткән вакытларда Буламы? Була, минем депрессия киткән вакытларда була, кызып киткән вакытларда була, төрлесе була. Эшеңә алмаган чаклары була, димәк, Аликовның сине. Түзә. Төркем беләмесең бу хакта? Төркем дә түзә. Төркем Гүзәл Аликовнага түзә. Барысы да түзәләр. Бераз гына шаярып алып булды. Миңа Гүзәл түзә, төркем Гүзәл Аликовнага түзә. Менә Кул Ахметов Чылбыр. кулын шабаклап куйды хәтта. Чылбыр. Привет, Сергей Тихонов. Сергей хороший гитарист. Удачи, сәлам Илнур Кулахметовка, шәп җырчы, мотор, Илсия апа. Җырлап йөргәсен. Илшат шәп баянчы син, уңышлар. Ренат Кабиров яза. Рәхмәт, ялсын. Һәм шулай ук инде безгә бик күп сәлам дип кенә язып җибәрәсез. Дуслар, әгәр дә сораугыз булса, рәхмәт итегез, языгыз. Супер артистка, талант, күп язып тормыйм. Яратам Илсияны, яратам. Ничек бар шулай кабул итәм аны. Нариман горурлан, әниең белән Сирина апагыз Чувашиядән язып җибәргән. Бик күп хәбәрләр, мин буларның барысын да укып бетерергә тырышам, ничек тә булса. Һәм мондый сорау. Балачакның нинди хыялларын тормышка ашырдыгыз? Кыскача гына иде, шулай итеп. Балачак хыялларың бар идеме? Булгандыр инде. Булгандыр инде. Хыялы зат бит ул. Ой, мин киенергә бик хыяллана идем ул вакытта. Авыррак бит инде. Безнең теге 3 кыз үстек, мин төпчек, бөтен апайдан калган Кешедән калмаганны киясен килә иде инде син. Бу менә бер җөмлә белән минем бер генә тапкыр үземә дип алган колготки киясем килә. Булды. Үз тормышыгыз турында китапны ничек атар идегез? Яза башладыңмы әле син аны? Яза башламадым, күңел түрендә йөри. Мин аны алай гына да түгел, хыялым буенча Айгөл китап булсын иде һәм шушы китап сюжеты буенча документаль фильм да булсын иде дип хыялланам. Артист язмышы турында. Алла бирсә, тиген ниндидер чәчәкле чуклы, менә матур гына иттереп түгел, бүтән сәхнә арты тормышы белән. Чынбарлык. Кәнфитләнмичә генә. Ничек бар шулай? Әйе, ничек бар шулай? Бер дустым дигән җыры кемгә багышланган? Ой, сәер сорау инде монысы бигрәк. Минем янда башка кешене әйтеп утырыр. Әйе, сөйләмә. Яхшы. Бу җырның тарихын әйт инде. Уйламасына тагын асайып йөрү әйелде. Юк. Һәркем үзенә кабул итә, бик рәхәт. Әйе, рәхәт бит менә. Кечкенә Илсиягә нинди киңәш бирер идегез? Үзең булып кал дип. Тәнкыйтьне ничек кабул итәсез? Бик рәхмәтлемен. Артымнан шәйнәп йөрмичә, күземә карап тәнкыйть әйтсәләр, чынлап та мине хөрмәт итә торган кеше икән, минем камилләшүемне тели бу дип, шуның өчен тәнкыйть сүзе әйтә дип кабул итәм. Рәхмәт әйтеп. Тискәре сыйфатларыгызны санап китегез әле. Виш. Шуннан тора. Синең девиз. Җайланмасмы әле? Сезнең популярлыкның сере нидә? Кем белгән инде? Нинди гамәлләрегез өчен үкенәсез? Бар, әти әнине кадерләй алмадым дип үкенәм. Хәзер яшь барган сайын шул искә төшә. Мин әйтәм, ул вакытта финанс яклары да андый түгел иде. Бик яшьли, мин 20 яшьтә әни китеп барды. Аннан соң әти бик инде теге ширләп. Шуннан соң әтине дә югалтык дисәң дә ярый инде без. Әнидән соң әти авырды, озак еллар, апай карады, уртанчы апай әтине урын өстендә иде һәм башкасы. Мин әйтәм, хәзерге мөмкинчелекләрем булса, бөтенләй бүтән төрле булыр иде дип хыялланам. Үлем, хыялланам түгел инде, хыялланырга соң, шулай дип уйлаган вакытлар бик еш була. Хәерле кич, Болгар радиосы яратам Илсия бандасын җырлары мәгънәле, тавышы үзенчәлекле, иҗат тормышта бары тик уңышлар белән рәхмәт шуны Минзәлә яклары аерылганнан язып җибәргән. Яратабыз, кайбышка килегез, көтеп калабыз. Хәерле кич, Болгар радиосы кызыксыну белән тапшыруыгызны тыңлап утырам. Илсияны хөрмәт итәм, иҗатыда күңелгә якын, алга таба да иҗади уңышлар телим, Мөслим якларыннан кайнар сәлам дип язып җибәргән. Рәхмәт. Хәерле кич, Айгөл, сезнең Илсия җырларын яратып тыңлыйбыз, бәйрәмнәрдә гөрләтеп биебез, яратабыз, озын гомер, саулык, Нефтекамскидан язып җибәргән Илдус исемле тыңлаучыбыз. Бер тыңлаучыбыз беләсеңме нәрсәдә? Айгөл, газаплама инде кешене. Туры эфирда җырлатып, көне буе съемкада булды, еще эфир җәллә инде бераз булды бит җанлы. Кем ул язган, Зәлидә апа. Озак рәхәт яшәсәң ярар. Юк, Зәлидә апага сәлам дигән әле ул. Зәлидә апага сәлам. Матур күңелгә үтеп керүдә итеп җырда, әле генә җырлата, әле генә ялата, әле генә елмайта. Рәхмәт, уңышлар.
Sen şəpədiler mi? Şeyde jırla. Olmaz. Ana şulay ite oluyor. Hürmetli radyo tamaşalarımız, stüdyomuzun konağı İlsiyer Bedrettinov. Rəhmət yazsın. Şavlı yurman, jiller iskenide. Şavlı yurman, jiller iskenide. Sağınıdır eniyeminin yama birgen gülmekleri. Elle şuna kiyedi iskenge. Sağınıdır eniyeminin yama birgen gülmekleri. Elle şuna kiyedi iskenge. Ey Şavlı yurman, jiller iskenide. Sağınıdır balaşağı misket işkenide. Sağınıdır eniyemini direnişle kalışları. Elle şunu kiyedi iskenge. Sağınıdır eniyemini direnişle kalışları. Elle şunu kiyedi iskenge. Şavlı yurman, jiller iskenge. Sağınıdır tuğanı yaklar isket işkenide. Sağınıdır avalımının şakır şakır uğramınarı. Elle şunu da oynab iskenge. Sağınıdır avalımının şakır şakır uğramınarı. Elle şunu da oynab iskenge. Ey şavlı yurman, jiller iskenide. Sağınıdır balaşağı misket işkenide. Sağındır şişmeler gümüştey salkın suları. Elle şunu da oynab iskenge. Sağındır şişmeler gümüştey salkın suları. Elle şunu da oynab iskenge. Elle şunu da tuğab iskenge. Elle şunu da oynab iskenge. Dostlar, bulgarradio.com saytı aşağı kirib qarag'izlar. Siz mında nindi atmosfera ekanligini tuyar uchun kirib qarag'atish. Munda Ana birsi bek matoj yazıp qo'ygan hali fonogrammaga jırlab o'tirmag'iz onda. Baxtli bo'lsin. Shunday so'z bormi? Doim shular aytamiz. Baxtli bo'lsin. Mana o'z fikrida qolsin, yaxshi. Mana bundagi yigitlarning bir-birisini estafeta berib, Elsiyaning dirijor vazifasini bajarishida, dirijorda shu qadar mana ruscha slajana deb aytadilar, bir-birisi bilan mana nindidir his tuyumlov ular borasida ishlov natijasida necha yillar bir-birini tuyib ishlov natijasindagina ekan. Albatta sahnada ishlaylar, qo'y bir vaqtda qarab turam, mana qiray ko'z bilan ular bir-birisining nasa ishlaganlarini anglab ko'rib turalar. Shoqatib o'tiraman. Kim olg'a shiga, kim ortga shiga, ular ko'z qarashi bilan сөйләшәләр, ana menda boshqalarda sezmay qolirga da mumkin. Kimningdir nindidir problemasi bor ekan, ana tegilar qoplab qo'yalardir, shop ettirib o'zlarining olg'a shigib, solировать etib, ana tomoshachilar sezmichida qolirga mumkin. Bik ko'p bo'la unda ishroqlar. Birsi сөйләйм. Korsetli ko'lmak menda
Жырлап ятам, корсетны күлмәк ішіннән бер дә юк. Юк кыза инде, корсет текә бит инде монда жыгылып, име? Аның өске якта менә булай электрик куя торган бер күрүчүчеге булырга бар иде инде ул әйбит. Нәрсәдер теге тиз генә киенгән сәбәпле ул әйбер электрилмәгәндә. Замок. Замок жырлап торып бетердем дә, рәхмәт сезгә дип башымны идем дә, ярар әле мин теге менә булай итеп кулымны күкрәгемә куеп башымны идем. Арткы яктан замок ычкынды да менә булай корсет алга килде дә төште. Мин менә шулай итеп кулымны тотып калдым, корсетны тотып калдым. Ой, кызык буласы булган икән. Бик кызык буласы бар әйе. Аны музыкантлар күреп алдылар. Рәхәт иттерде. Мин әкрен генә артка киттем, менә булай каплап куйдылар да, шапылдатып уйнадылар. Белмичә дә калды. Сизмичә дә калды. Афәрин, менә бер әйтәм, бу инде зур артист турында сөйләнгән сүзләр. Мин моны фондтан тыңладым, укыдым. Менә концерт алдыннан ул кеше бер кайчан да утырмаган. Ул зур шәхес инде ул хәзер бакыйлыкка күчкән һәм сәхнә гайсумын кигән очракта да ул кеше гел басып кына тора торган булган. 10 сәгать булса да, 1 сәгать булса да гел басып торган. Костюмны кигән икән, ул басып кына торган. Менә синдә дә шундый бер кайда да язылмаган кагыйдәләр бармы? Сәхнә арты кагыйдәләре үзеңгә генә кагылган. Концерт алдыннан минем белән сөйләшмиләр беркемдә. Безнең генә төркемдәге әйбер. Миңа фикерләрне тупларга кирәк. Миңа халык алдына чыгасы бар. Ниндидер мин, мәсәлән, шушы гүзәлгә дә әйтәм, җегетләргә дә әйтәм, килде сорау белән килмәгез концерттан соң. Теге бик нык булмаса, менә срочно булмаса, анда әйбер белән башымны катырмагыз дип. Чөнки күп информация керә дә минем фикерем чуала. Минем белән сөйләшмиләр алар. Абсолют тынлык кирәк. Шуның өчен була кайбер вакытлар шулай менә концерт алдыннан кайбер тамашачылар әз генә дөрес тә аңлап бетермиләр. Миңа Илсия белән сөйләшергә кирәк дип 3 минут калган була концерт башланырга. Киләләр мәсәлән гримеркага. Минем менә кертегез инде, минем белән сөйләшергә кирәк. Әйдәгез концерттан соң дибез дә, алар аны әз генә менә шул теге син әйткән тәкәберлеккә кабул итәргә мөмкиннәр. Мин бит инде килдем менә авырмы нисең сезгә кертергә дип. Мин менә форсаттан файдаланып әйтәсе килә, бер ниндидер теге Хорошо. Ладно, комфортно? Нормально? Гүзәл, минем зарядкам бетте. Мин прям Нәрсә булды? зарядкам бетте минем. И завистиләр, менә туктап торды күбара. Пауэрбанк юк, что ли? Юк, давай минекеннән күрәп. Подожди. Минекеннән күрәп булыр сиңа. Шулай итәбез. Всё, дальше киттек, әйме? Всё нормально? Сейчас согну, да? Тапшыруыбызны алга таба дәвам итәбез. Студиябезнең кунагы Илсия Бәдретдинова. Җырчының дәрәҗәсен халык үстерә, шул ук вакытта юк итәргә дә мөмкин дип әйтәбез. Без моны ишетәбез, үзең килешәсең. Килешәм, беләсеңме, минем мәсәлән эстрадада бик хөрмәт иткән кешем Зөһрә Шарифуллина.